Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 5 август шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Газза ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелеклелек программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye Milli Күзләү оешмасы башлыгы Ибрахим Калын, Ливия Милли берлек хөкүмәтенең саклану министры вәкиле Абдуссәлам Зуби һәм Ливия Милли берлек хөкүмәте премьер-министры Абдулхамид Дибейдәнең милли куркынычсызлык киңәшчесе Ибрахим Дибейде белән Анкарада очрашты. Очрашуда Ливиядәге һәм төбәктәге соңгы тәрәккыятләр, Ливия-Төркия хезмәттәшлеген тагын да үстерү өчен ясалачак адымнар һәм Ливиядә тотрыклылыкны саклау юнәлешендә алып барылучы тырышлыклар каралды. Зуби белән Дибейдә очрашу вакытында Төркиянең Ливиядәге тәэсирле һәм конструктив ролен югары бәйләүләрен белдерде. Калын Төркиянең Ливиядә тынычлык белән тотрыклылыкны саклау максатында күрсәткән көчле яклауның дәвам итәчәген ассызыклады. Милли Күзләү оешмасы башлыгы Төркиянең Ливиянең бердәмлеген, илнең көнчыгышындагы һәм көнбатышындагы идарәләрне берләштерү барышына яклау күрсәтүне дәвам итәчәген ассызыклады. Мәскәү һәм Киев җитәкчелекләре ике яклы һөҗүмнәрне арттырды. Украина рәсми затлары шәршәмбе көнне Русиянең ракеталы һәм дрон һөҗүмнәре нәтиҗәсендә Киев өлкәсендә 14 кешенең үлүен һәм 27 кешенең яралануын хәбәр итте. Украинаның гадәттән тыш хәлләр хезмәте һөҗүмнәрнең башкала тирәсендәге төбәктә торак биналарга һәм берничә складка зыян китерүен белдерде. Киев җитәкчелеге төнге һөҗүмдә Русиянең белә торып тыныч халык һәм гражданлык аскырмасына юнәлүен әйтте. АФП анализына караганда, Русия соңгы атналарда баллистик ракета куллануны шактый арттырды. Бу соңгы һөҗүм Русиядә, Украинада ерак арага һөҗүмнәрне көчәйткән вакытта барлыкка килде. Украина Русиянең көчәйтелгән ракета һөҗүмнәренә каршы тору өчен өстәмә провокатор ракетларга ихтыяҗ барлыгын белдереп, көнбатышлы берлектәшләрен күп тапкыр АКШта ясалган Патриот һава саклану системалары белән тәэмин итәргә чакырды. Дәүләт башлыгы Владимир Зеленский баллистик ракета тоткарлаучы ракеталар җитмәү яңа һөҗүмнәргә китерә диде. Ул күптән түгел АКШ илбашы Дональд Трамп белән илендә патриотларны җитештерү мәсьәләсен сөйләште. Русия дәүләт хәбәр агентлыгы ТАСС-ка белдерү ясаган Русия тышкы эшләр министрлыгы сүзчесе Мария Захарова Украинаның Краснодар өлкәсендәге пляжга оештырган һөҗүмен бәяләде. Захарова булай диде: Авропаның үзәгендә Украинада хакимиятне үз кулына алган террор төркеме эшчәнлек алып бара. НАТО илләре исә террорчылыкны финанслый. Күптән түгел НАТО белән Авропа берлеге террорчылыкка карата толерантлык күрсәтмәү сәясәте игълан иткән иде. Ә хәзер үзләре дә халыкара террорчылыкның бер өлешенә әйләнде. Кичә Украина армиясының Краснодар өлкәсенә пилотсыз очу аппаратлары белән һөҗүм оештыруы хәбәр ителгән иде. Һөҗүм нәтиҗәсендә Геленджик каласы янындагы Архипа Осиповка авылының пляжында 8 кешенең һәлак булуы, 58 кешенең яралануы белдерелде. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Кытайның төньяк көнбатышындагы Шэньси провинциясында көчле яңгырлар су басу һәм җир шуышуы куркынычын арттырганнан соң су басу куркынычы булган төбәкләрдән 115 меңнән артык кеше эвакуацияләнгән. China Central Television һәм рәсми затлар белдергәнчә, провинция рәсми затлары 49925 өйдән 115756 кешенең башка җиргә күчерелүен хәбәр итте. Иң көчле яңгырлар Лонань, Тунгуань һәм Байхе районнарында күзәтелде. Көчле явым-төшем 28 елгада һәм 40 гидрологик станциядә дистәләрчә иң югары су күтәрелеше максимумы теркәлгән Ханьцзян, Вейха, Танцзян һәм Илло елга бассейннарында ташкыннарга китерде. Ике күзәтү станциясында су дәрәҗәсе кимүгә киткәнче кыска вакытка кисәтү челтәреннән артып китте.
Бүтін дүйнө азык-түлүк программасы язмаша билдирүүндө Афганистандагы балаларның иштен бирилишинин жидди ачлыкта яшәүн һәм октябрга кадәр хәлнең начарлануы мөмкинлеге барлыгын җиткерде. Билдирүүдө илнең 12 төбәгендә вазгыятьнең ахыргы чиккә җитүе, моның исә тормышны коткаручы дәвалауга ашыгыч ихтыяҗ тудыруы билгеләп үтелә. Ашыгыч финанс ярдәм булмаса, программа һәм аның хезмәттәшләре тагын да күбрәк баланың хәтәр дәрәҗәдә җитәрсез туклану хәленә төшүен туктата алмаячак. Бу киләсе айларда балаларның гомере куркыныч астына куячак диелә билдирүүдә. Программа мәгълүматлары буенча Афганистанда 3 миллион 700 мең балага туклану җитми, якынча 1 миллион 200 мең йөкле һәм имезүче хатын-кызда ачлы-туклы яши. Бүтін дөнья азык-түлүк программасына киләсе 6 ай ишендә туклану дәвалауы һәм ачлыкны профилактикалау хезмәтләрен дәвам итү өчен $540 миллион күләмендә ашыгыч финанслау кирәк. Италиянең Анса агентлыгы хәбәр иткәнчә, илдә дәвам итүче аномаль исләр тормышка тискәре йогынты ясый. Италия сәламәтлек саклау министрлыгы бастырып чыгарган бюллетеньгә караганда, 25 шәһәрдә инде гамәлдә булган 3нче дәрәҗәдәге кызыл кисәтү системасына тагын 2 шәһәр өстәлде. Кызыл кисәтү игълан ителгән шәһәрләрнең кайбер төбәкләрендә һава температурасы 40 градуска кадәр күтәрелер дип көтелә. Эсселек дулкыны исә минимум тагын бер атна дәвам итәр дип фаразлана. Сәламәтлек саклау министрлыгы 3нче дәрәҗә дип бәяләнүче кызыл сүрәннең озакка сузылган аномаль эсселекнең бөтен җәмгыять өчен сәламәтлек куркынычы тудыруын аңлатуын белдерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия аваз радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Кулыгызда тоткан телефон. Сез отырган электромобиль. Әйләнүче җил турбиналары. Аларның барысының да уртак ягы бар, ул да булса, сирәк очрый торган җир элементлары. Төркия бу өлкәдә дөнья лигасында. Менә безнең потенциалыбыз ни дәрәҗәдә зур. Югары технологияләрнең сирәк ихтияҗлары. Әйдәгез башлыйк. Исәмсез. Бүген без заманча технологияләрдә алыштыргысыз булып киткән сирәк җир элементлары турында сөйләшербез. Смартфоннардан һәм электр машиналарыннан алып җил турбиналарын һәм саклану сәнәгатенә кадәр күп өлкәләрдә кулланыла торган бу элементлар бүгенге технологияләрнең төп ихтияҗлары арасында. Көчле магнитлар, батареяларда яки электрон системаларда кулланыла торган элементлар бирәктә яшел энергиягә күчү һәм санлаштыру белән бергә дөнья күләмендә игътибарны тагын да күбрәк җәлеп итә. Бу хәл шулай ук Төркиянең потенциалын да күрсәтә. Чыннан да, энергетик һәм табигый чыганаклар министры Алпарслан Байрактарның ил буларак без сирәк җир элементлары өлкәсендә дөньяда беренче 5 ил арасында булачакбыз дигән сүзләре бу өлкә өчен максатларны ачыклый. Төркиянең сирәк җир элементлары өлкәсендәге потенциалын Истанбул университетының Җәрәхпаша инженерлык факультетының Тау инженериясе кафедрасы мөдире профессор доктор Илгин Куршун ТРТ хәбәргә аңлатты. Сирәк гыйбарәсе сез уйлаганча түгел. Сирәк җир элементлары атамасындагы сирәк термины еш кына дөрес аңлашылмый. Профессор доктор Илгин Куршун бу гыйбарәнең муллыкка кагылмавын ассыклый. Сирәк җир элементларының сирәк дип аталуының төп сәбәбе аларның җир кабыгында аз булуы түгел, аларның формалашу процесслары руда эчендә бик катлаулы структураларга китерә. Бу катлаулы эшкәртү шартларын таләп итә. Һәм алар икътисади яктан отышлы концентрациядә булган ятмаларның шикләнгән булуыда. Югары технология җитештерүендә мөһим роле. Сирәк җир элементларының химик яктан бер-берсенә бик охшаш булуы беренче проблема тудыра.
Профессор фәннәр докторы Куршун булайды. Шулайды. Сирәк җир элементлары охшаш химик үзенчәлекләргә ия булу сәбәпле, бу элементларны бер-берсеннән айыруның техник кыенлыгы бүгенге көндә бу элементларны эшкәртүдәге төп кыенлыкларның берсе булып тора. Сирәк җир элементлары бирәк тә алдынгы технологияле эшләмәләрдә алыштыргысыз дип санала. Профессор доктор Куршун бу элементларның ни өчен стратегик керем дип саналуын булай аңлады. Сирәк җир элементлары аеруча неодим, празеодим, диспросий һәм тербий кебек латаноидлар, шулай ук итрий һәм скандий югары нәтиҗәле технологик продуктлар җитештерүгә, яшел энергиягә күчүгә һәм санлаштыруга юнәлтелгән технологияләргә глобаль кызыксынуның тиз артуы һәм аларның алыштыргычлары булмау аркасында мөһим стратегик шимал буларак билгеләнде. Алар бүгенге сәнәгать тармаклары өчен иң мөһим шималларның берсе дип санала. Сирәк җир элементларының кулланылыш даирәләре киң, ләкин алар бирәк тә саклану сәнәгате, электр машиналары һәм җил энергиясе кебек электромеханик системаларда киң кулланыла. Төркиядә алдынгы ятмалар, дөнья күләмендә сирәк җир элементлары запаслары нигездә Кытайда, Вьетнамда, Бразилиядә, Һиндстанда, Австралиядә һәм Русиядә урнашкан. Дөнья запасларының якынча 35%-на 120 миллион тоннага ия булган Кытай, шулай ук әйдәп баручы җитештерүче һәм экспортлаучы булып тора. Дөньядагы сирәк җир элементлары җитештерүнең якынча 70%-ны Кытай башкара. Төркиядә сирәк җир элементларын өйрәнү беренче тапкыр 1950 еллар ахырында минералларны текшерү һәм эзләү гомум мөдирлеге тарафыннан башатылды. Бу очорда төрле төбәкләрдә игътибарны җәлеп итүче минераллашу билгеләнде. Төркиянең кайсы төбәкләре сирәк җир элементлары ягыннан бәрәкәтле. Төркиянең бүленгән иң мөһим сирәк җир элементлары мәйданнардан берсе Иске шәһәр Кызылҗа Өрән төбәге. Профессор фәннәр докторы Куршун бу ятманың корылышына, структурасына игътибарны юнәлтеп булай дип белдерә. Төркиянең сирәк җир элементларының иң югары запасларына ия булган руда чыганагы, руда структурасында басназит, флюорит һәм барит минераллары булган Иске шәһәр Кызылҗа Өрән мәйданы. Кызылҗа Өрән мәйданында церий, лантан һәм неодим сирәк җир оксидлары бар. Төбәктә пилот күләмне җитештерү тикшерүләре дәвам итсә дә, башлангыч максат лантан, церий, празеодим һәм неодим элементларын җитештерү. Профессор доктор Куршун төрле төбәкләрдәге потенциалга да ишарат итеп, сүзләрен булай дип төгәлли. Илебездәге потенциаль әһәмиятле сирәк җир элементлары чыганакларының берсе Спарта чанаклыда урнашкан. Малатия Кулунчак төбәгендәге сирәк җир элементлары минераллашуына лантан, церий, празеодим, неодим, итрий һәм торий элементлары керә. Шул нәрсә яхшы күренә. Төркия сирәк җир элементлары җәһәтеннән мөһим потенциалга ия һәм бу өлкәдә дөнья лигасында үз урынын алырга әзерләнә. Башка язмабызда ошашканга кадәр исән сау булыгыз. Эфирдә Төркия авазы.
Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелеклелек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда фәлестинләрнең белемгә, мәхәббәтенә күз салырга тәкъдим итәбез. Аларның тормышы илаһи китап Коръән белән башлана. Алар Аллаһның ука әмренә шулкадәр чын күңелдән колак салганнар ки, аларга тонналаган бомбалар ыргытылган, йортлары җимерелгән, гаиләләре шәһид киткән, үзләре дә яраланган, ләкин алар укудан баш тартмаган. Бу мәхәббәт 2023 елның октябреннән түгел, ә гасырлар дәвамында буыннан буынга тапшырылган мирас, гыйлем мирасы. Әйдәгез, нибары 365 квадрат чакрым мәйданлы дөньяның вөҗданына әйләнгән һәм һәр яктан бриллиант кебек балкучы Фәлестиндәге кечкенә җир кисәге булган Газзаның мәгариф мәгълүматларына күз салыйк. Газзада халык санының 70% качаклар яки качак чыгышлы кешеләр. Укый яза белү дәрәҗәсе якынча 97-98%. Бу шактый үсеп килүче илләргә караганда югарырак. Төбәктә якынча 2 миллион кеше яши һәм бик тыгыз торак пунктларга карамастан, Газза халкының Ислам университеты, Әл-Асхар университеты һәм Әл-Акса университеты кебек кыйммәтле учреждениялар бар. Башлангыч мәктәптә укучылар саны 95%-тан артык. Урта мәктәптә укучылар саны чагыштырмача югары һәм төбәк шартларына карамастан, университетларда студентлар саны мактауга лаек. Яшьләр күбрәк инженерия, медицина, мәгариф һәм компьютер фәннәре белән кызыксына. Фәлестинләрнең укуга мәхәббәте Коръәннең укы дигән әмреннән башлана дип әйткән идек. Әйдәгез, Израиль җимерекләргә әйләндергән Газзада укырга яратучы кешеләр белән танышыйк. Диварларында пуля эзләре булган ярым җимерек йортның балконында ак сакаллы карт кеше утыра. Ул балконның бер ягына Фәлестин байрагын элеп куйган, кулында Коръән, Аллаһ китабын укый. 2025 елның 9 августы бу көннәрдә геноцид үзенең барлык вәхшилекләре белән дәвам итә. Пуля аның гомерен үзәргә, дрон аңа бомба ташларга яки һава һөҗүме барысында юк итәргә мөмкин икәнен белеп, ул кулында китап белән утыра. Аның бердән-бер коралы гыйлем, Аллаһның укы дигән әмреннән башланган һәм кешелеккә тигезлек, гаделлек һәм ирек вәгъдә иткән гыйлем. 2025 елның августыннан тагын бер күренеш. Зәңгәр рубашка кигән кеше йөгерә. Ул буш су шешәләре тоткан. Ул 6 гаиләгә, барлыгы 23 кешегә су ташый. Аның исеме Ганем Әл-Аттар. Ул профессор һәм тәҗрибәле юридик киңәшче. Геноцид башланганчы Ганемнең юридик ширкәте булган, күп кенә адвокат, прокурор һәм судьяларга ярдәм иткән, өйрәткән һәм аккредитацияләгән. Ләкин бернинди канунны да танымаган сугыш аның йортын да, бизнесын да җимергән. Ләкин белемле кешенең ярдәм соравы һәр вакыт башкача. Ул Женева конвенциясының 55 һәм 57 статьяларында урналган гражданлык хокуклары турында сөйли. Ач һәм сусыз калган халкы өчен дөньяның вөҗданын уятырга тырыша. Ганем түбәндәгечә дәвам итә. Алар йортларны җимерделәр, агачларны тамырдан йолкып алдылар, су кыюларын һәм суны туздан чистарту эшханәләрен бомбага тоттылар. Мин барысын да югалттым. Юридик консультация ширкәтем юк, белем бирү юк, эш урыннары юк, юридик эшләр, мәхкәмәләр юк. Алар барысын да юк иттеләр. Ләкин алар белмәгән бер хакыйкать бар. Мәхкәмә биналарын җимерделәр, ләкин гаделлек юкка чыкмады. Хастаханәләрне бомбага тоттылар, ләкин сәламәтлек саклау юкка чыкмады. Без барысын да яңадан торгызачакбыз. Элеккегә караганда көчлерәк итеп төзиячәкбез. Бу рәхимсезлектән кичергән кайгы, хәсрәт һәм гаделсезлеккә карамастан, без туган җиребезгә, сөекле ватаныбызга тугры, без нык һәм тәвәккәл. Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ белән ант итәм. Хәтта бөтен Газза җимерелсә дә, хәтта бер генә малай һәм бер кыз калса да, алар үсәчәк, өйләнешәчәк һәм Газзаны торгызачак. Без Аллаһтан башка бер кемгә дә баш иячәк түгел.
2026 елның 23 гыйнвары Норвегия табибы Матс Гилберт кулында БМО документлары белән сөйләшә. БМОның соңгы хисабы буенча Израиль Газидәге барлык 10 университетында юк иткән. Барлык соннар да БМОның хисапларына нигезләнгән. 63 белем бирү учреждениесенең бинасы тулысынча җимерелгән. Мин Гази шәһәрендәге Әл-Асхар университетында кунак профессор идем. Университет бөтенләй юкка чыккан. Күп башлангыч мәктәп һәм колледжларда шул ук хәлдә. Газидәге университетларны, лицейларны һәм башлангыч мәктәпләрне юк итү Фәлестин халкын өметеннән мәхрүм итү, аларны бирелергә мәҗбүр итү планының бер өлеше. Буларның барысы да Фәлестин халкын колонияләштерүгә һәм аларны җирләреннән куып чыгаруга юнәлтелгән бик системалы, башкача төрдәге геноцидның бер өлеше. Әйе, вөҗданы булган кешеләр Газидәге геноцидның бер яклы түгеллеген беләләр һәм аңа каршы көчле тавыш күтәрәләр. Ләкин Гази халкы мәгарифне юк итүгә дә, геноцидка каршы да шул ук ныклык һәм тәвәккәллекне күрсәтә. 2025 елның 25 декабры бу урын Әш-Шифа медицина комплексының җимерек ишек алды. Фәлестин сәламәтлек саклау министрлыгы 168 фәлестинле табиб өчен чыгарылыш кичәсе үткәрде. 2026 елда 230 яңа чыгарылган табиб ант итте һәм һөнәри бурычларын башкара башлады. Алар белем алуларын уңайлы бүлмәләрдә, тыныч китапханәләрдә һәм тәртипле сыйныфларда тәмамлаган студентлар түгел иде. Алар әле укыган вакытта университетлары һәм йортлары бомбага тотылган һәм гаиләләрен югалткан яшьләр иде. Яңа чыгарылган укучыларның берсе доктор Иззеттин Лулу булай дип сөйли: "Без ашыгыч ярдәм бүлмәләрендә нәкъ менә шушы урында, Шифа хастаханәсендә, хәзерге урыныбызда камалып калдык. Мин бер кулым белән кешеләрнең яраларын бәйләдем, икенчесе белән басып торырга тырыштым. Шул вакытта ашыгыч ярдәм бүлмәсендә йөрәккә күтәрә алмаслык иң авыр хәбәр алдым. Гаиләмнең 20 әгъзасы бер үк вакытта шәһид китте. Әтием җимереклекләр астында калган иде. Мин уртаклашкан хикәя минеке генә түгел. Бүген без бу платформада басып торабыз һәм һәрберебезнең югалтуы бар. Бу югалтулардан без шуны аңладык: табиб белеме белән генә түгел, сабырлыгы һәм тирә-юньдәге бар нәрсә җимерелгәндә дә нык тора алу сәләте белән дә билгеләнә. Фәлестин укытучылары түләүсез дә эшләделәр. Алар чатырларда һәм онлайн укыттылар. Класстагы һәр бала үз баласы кебек иде. Аннары 2026 елның 6 гыйнварында Берләшкән Милләтләр Оешмасының Фәлестинле качакларга ярдәм итү агентлыгы 571 Гази кешесен эштән азат итте. Аларның килешүләре өзелде. 2026 елның 10 гыйнвары Газидән һәм мәктәбеннән китәргә мәҗбүр булган Дуа исемле укытучы укучылары белән хушлашып тавышлы хәбәр җибәрә. Хәерле иртә 9 сыйныф. Хәлләрегез ничек? Яраткан укучыларымны сәламләүне сагындым. Дөньядагы иң татлы, иң гаҗәеп укучылар. Мин сезнең һәрберегезне сагындым. Сезнең белән сөйләшүне, сезнең татлы йөзләрегезне сагынам. Сәяхәт көтмәгәндә килеп чыкканга күрә хушлаша алмаганым өчен гафу итегез, зинһар. Мин сезнең һәрберегезгә иң изге теләкләремне юллыйм. Киләчәк көннәрегез тагын да яктырак булсын, Аллаһ теләсә. Сезгә киңәшем, белем алудан һәм белем эзләүдән бер кайчан да баш тартмагыз. Субханаллах, һәрберегез гаҗәеп, һәрберегез үз юлыгыз белән үзенчәлекле. Киләчәк сезне көтә. Шуңа күрә яшәгән шартларга бирешмәгез. Вакыт узу белән язмыш сезгә елмаер. Шуны онытмыйк, Гази Британия колониализмына да, Израиль яулауына да каршы торган җир. Ул Фәлестин көрәшенең нык гаскәриләренең ватаны булганга күрә намус җире буларак билгеле. 767 елда ислам тарихындагы иң бөек галимнәрнең берсе, шулай ук имам Шафигый буларак та билгеле булган Мөхәммәд бинт Идрис бинт Габбас Газидә туган. Бу данлыклы җирдә яшәүчеләр ата-бабаларыннан алган белем мирасын һәр яклап саклый. Гази ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән сау булышабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.